Эфирда хабарлар программасы исәнмсез, студияда мин Адилия Бурханова. Олар безнең арада кеше 9 декабрьдә Зәйдә Ватан геройлары көнен билгеләп үттеләр. 2007 елдан бирле шушы көнне Советлар Союзы геройларын, социалистик хезмәт Россия геройларын, Дон орденнары кавалерларын хөрмәтлиләр. Энергетик мәдәният сараенда да тантаналы чара үтте. Сәхнәдә туган ил батырлык турында җырлар яңгырый, аларның барысы да илебез каһарманнарына багышлана. Ватан сагына басучыларга бик күп рәхмәт сүзләре яңгырады бүген. Ватан геройлары ул безнең җәмгыятебез, аеруча яшь буын өчен үрнәк, диде Петр Уразайкин. Үзләренең хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган каһарманнар мәңге хәтердә сакланыр. Пусть наши ребята с победой вернутся домой живыми и здоровыми. Кичәгә мәктәп укучылары, мәгариф оешмалары хезмәткәрләре чакырылган. Сәхнәдә энергетик мәдәният сарае иҗат коллективлары чыгыш ясады. Чыгышлар аша ватан азатлыгы һәм иминлеге өчен гомерләрен кызганмаган каһарманнарга дан җырланды. Патриотик җырлар, шигырьләр яңгырады. Алар тагын бер тапкыр илебезнең бөеклеге турында искәртте. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Батырлык тартмасы Бүтән Россия хәйрия акциясе тәмамланды. Проектны бүтән ил күләмендә инде 12нче тапкыр Бердәм Россия партиясе гамәлгә ашыра. Ул хастаханәләрдә дәваланучы балаларның күңелен күрүгә юнәлдерелгән. Зәй үзәк дәваханәсендә ятучы малайлар, кызлар да батырлык тартмасыннан бүләкләр алдылар. Зәй үзәк хастаханәсендә ятучы балаларның дәвалау курслары хәзер күңелләргә узачак. Балаларга яңа уенчыклар, уку кирәк-яраклары, кызыклы китаплар бүләк иттеләр. Алар барысы да Бердәм Россия партиясе оештырган батырлык тартмасында иде. В ходе акции «Коробка добра» для наших детей принесли подарки для их выздоровления, для поднятия настроения и для продолжения, сказать, увеличения их грамотности, чтобы они играли и быстрее выздоравливали. Балалар процедуралар вакытында стресс кичерәләр, куркалар. Шул вакытта алар кулына уенчык тоттырсаң, сабыйларның кәефләре күтәрелә. Бүгін дәваханәдә 11 бала тернәкләнү уза. Һәркем бүлеккә ия булды. Очень много, конечно, они переживают, когда лечатся, плачут, тоскуют по родителям. Надеюсь, что вот эти подарочки, эти игры помогут им быстрее восстановиться, вернуться домой. Кичкенә Ксения шушы көннәрдә генә дәвалау уза башлаган мотор уенчыклар күреп, аның шунда ук кәефе күтәрелде. Очень весело нам будет, да? Будем читать сказки, да. С лошадкой играть будем. Да, будет не скучно нам тут лежать. Батырлык тартмасы акциясеннән изге күңелле хәйриячеләр Зәйнең кайбер оешма предприятиеләрдә читтә калмады. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 2025 елның 1нче ярты еллыгына газета-журналларга язылу кампаниясе дәвам итә. Һәр елдагыча район җитәкчелеге подписка бүләк итә акциясенә кушыла. Депутатлар, авыл җирлекләре башлыклары, җитәкчеләр, физик мөмкинлекләре чиклеләргә, ялгыз яшәүче өлкәннәргә, хәрбиләрнең якыннарына район газеталарын яздырып бүләк ясадылар. 40-ка якын гаилә Зәйфыклары һәм Новый Зай газеталарын алдырып республика һәм район яңалыкларыннан хәбәрдар булып торачак. Депутатлар, җитәкчеләр быел да мохтаҗ гаиләләрне газеталарга яздырды. Хәйрия подпискасында ел сайын депутатлар, хәйриячеләр актив катнаша. Без аларга бик зур рәхмәтле. Аларның ярдәме белән Зәйдә күп кенә гаиләләр район газеталарын алу бәхетенә ирешә. Авыл җирлекләре башлыклары почта аша үз җирлекләрендә яшәүче инвалидларга махсус хәрби операциядә булганнарның әти-әниләренә подписка бүләк итеп сөендерделәр. Җомга саен килеп торган матбугат берәүнең яхшылыгын, матур гамәлен искә төшерәчәк. Изге эштә катнашучылар ярдәме белән әлеге гаиләләр Зәйфыклары һәм Новый Зай газеталарын бушлай алачак. Алар физик мөмкинлекләре чиклеләр, ялгыз яшәүче өлкәннәр. Махсус хәрби операциядәге егетләрнең якыннары да игътибардан читтә калмады. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Инвалидлар декадасы кысаларында физик мөмкинлеге чикле зәйлеләргә Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рияз Комаров район газеталарына подписка бүләк итте. Тантаналы төстә Зәйинформ җитәкчесе Александр Исаков Зәй инвалидлар, сукырлар җәмгыятьләре рәисләренә басмаларга язылу квитанцияләрен тапшырды. Новый Зай тоже 15 штук. Спасибо большое.
Большое вам спасибо, депутатам, что вы не забываете инвалидов. Особенно спасибо Риясу Комарову. Очень большое спасибо, хочется сказать, действительно, за такую поддержку. Физик мөмкинлеге шикле булса да, бар яктан сәләте шикленмәгән. Үзенең кул эшләре белән күпләрне сөендерә. Туган як табигаты якыннары турында шигырьләр иҗат итә. Җәмәгать эшләрендә дә катнашырга вакыт таба. Күрү сәләте начар булуга карамастан, бу гаҗәеп ханым үзенең авыруына, тормышын шикләргә ирек бирми. Киресенчә, үз сәләтен һәм көчен башкаларга ярдәм итү өчен куллана. Безнең алдагы сюжетыбыз оста куллы шәһәрдәшебез Әнисә Шәфиева турында булыр. Зәй ягында Әнисә Шәфиева кебек киң кырлы талантка ия кеше тагын бар микән? Педагогик хезмәт ветераны, халык мәгариф отличнигы исемнәрен горур йөртүче бу ханым кул эшләре остасы булуы белән дә танылган. Спортка да хирыс. Вакытны дөрес белә белсәң, барсына җитешергә була. Мин билгеле бик аз йоклыйм. Кич белән дә күп эшлим. Ул инде минем эшләгәндә калган гадәт. Чөнки балалар белән эшләгәндә көнне-төнне белмисең. Bütün irtəyə ötkərəsi şəhərlərini bütünüsünü əzərlənirgə kərək, planını yazırğa kərək. Менә шуннан калган гадәт буенча мин барысына җитешәм. Өстәвенә җирле шагыйрә дәле. Туган якның гүзәл табигаты, милләт телебезнең көчлелеге үзе гомер иткән Зәй шәһәр илһамландыра аны. Хәзер инде Әнисә Шәфиева 3 китап авторы да. Күптән бетте ватан сугышы. Җиңеп кайтты аннан солдатлар, күкрәкләре тулы орденнар. Ғрур йөртә герой иратлар. Яналар яңартып хәтердә Мәскәү, Ленинград сугышын, Брест, Сталинград, Одесса өчен күпләр биргән соңгы сулышын. Илһамланып шигырь язудан кала, Әнисә Шәфиева буш вакытларында кул эшләре белән дә шөгыльләнергә вакыт таба. Бәйли, шиге, агач эшләнмәләргә городец бизәге төшерә. Мин моның белән шөгыльләнә башладым балалар бакчасында эшләгәндә. Чөнки балалар бакчасында балаларга өйрәтү буенча берничә дәрес бар анда. Шуларны әйбәтләп балаларга өйрәтү өчен мин кирип киттем. Соңа аннары үзем ясый башладым. Булар инде минем калган әйберләр генә. Мин бик күп идалар. Узган гасырның 90нчы елларында Әнисә Шәфиева шәһәрдә беренчеләрдән булып сабыйларны татар теленә өйрәтү эшенә алына. 3 методик пособие авторы. Аның фәнни дәрәҗәдә язылган хезмәтләре бүген дә балалар бакчасында эшләүчеләр өчен зур ярдәмлек булып тора. Безнең эшли башлаганда бернинди методик кулланмалар юк иде. Шул кулланмаларны үзем әзерләп, үзем язып, bütün балалар бакчаларына тараттым. Ул минем беренчедән татар тип балаларын гына түгел, рус башка милләттән булган балаларын да татар теленә өйрәтү бурычы куелган ул чакларда. Язмыш кушуы буенча ул күрү сәләтен югалтып күп тапкырлар операция кичергән кеше. Үзе кебек физик мөмкинлекләре шиклеләргә ярдәм итеп яши. Зәй инвалидлар җәмгыяте рәисенең алыштыргысыз ярдәмчесе дә. Тәмле булып кына пеш. Уңган хуҗабикә бакчачы булуында искәртеп үтик. Ел саен үз бакчасында үскән алма уңышыннан 100 литр сок әзерли ул. Төрле кайнатмалар, тозлаган яшелчәләре, ясаган салатларының исәбе юк. Әнисә ханым улы кызының кадерле әнисе, 7 оныгының яраткан әбисе булып, хәрәкәттә бәрәкәт тормыш девизы белән яши бирә. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен Зәй фухлары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам итә. 2 декабрьдән 12-сенә кадәр ташламалы бәядән язылып калырга ашыгыгыз. Бер тапкыр газетага язылсагыз, ярты ел дәвамында район яңалыкларыннан хәбәрдар булып торырсыз. Шуның белән бүген әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз.